Үзем белән сөйләшәм, әмма мин аңсыз түгел. Ниндидер киңәшмә караттыңгы бирми бит күңел. Гел үземне дәртләндереп, рухландырып торамын. Эшке дөньям белән бергә планнарым кырамын. Алай түгел, булай эшлә, дип тә киңәш бирәм. Шул киңәшкә каршы килми, гел үти генә киләм. Песи белән дә сөйләшәм, жәлләмим җылы сүзләрем. Минем тавышны ярата, түттереп карый күзләре. Җавап кына бирә алмый. Беләм, ниләр тыйганын. Аның нәни йөрәгенә күпме җылы сыйганын. Бик күп кешеләр үзләре белән диалогка керәләр. Аның уңай яклары күп икәнен беләләр. Спортчыларда күп вакытта команда бирә үзенә. Шул команданы үтәми, чыкмый әйткән сүзеннән. Бик күп икән минем кебек ала булган каргалар. Арасында дахилар күп, йылдызга кадәр багалар. Автор Гөлнур Галимова.